Баймак районы Темәс авылында билдәле һәвәскәр рәссам Марат Гафаровтың тәүге шәхси күргәзмәһе оештырылды. 3D форматында эшләнгән үзенчәлекле авторның картиналарын бүген республикала гына түгел, Рәсәйдә лә, чит илдәрдә Шотландия, Бразилия, Аргентина, Мысыр, Төркиялә лә яхшы беләләр. Шундай билдәлелек яулап та авыл ерендә яшәгән иҗат кешеһе менән безнең хәбәрчеләрдә очрашты. Марат Гафаров үзенең булмышы иҗады менән беркемгә лә охшамаган үзенчәлекле автор. Ул профессиональ рәссам түгел, тәү һөнәре буенча тракторчы, водитель булһа ла, бөтә хезмәт гомерен һынлы сәнгатькә багышлай. Урман хуҗалыгында, һуңыннан Һәвәнәк совхозында рәсем төшерүче булып эшләһә, хатта әрме сафтарында ла ул карта һызыучы сифатында хезмәт итә. 90нчы еллардан алып картиналар эшләй, ә бөтә дөнья кимәлендәге билдәлелек уга 3D форматында эшләнгән һүрәтләре эштәре аша килә, чөнки был юнәлештә эшләгән рәссамдар юк кимәлендә. Һынлы сәнгатьтә яңа юнәлеш 3D форматындагы картиналарны эшләү, уны ысын барлыкта бөтә тәрәнлегендә күрһәтү өчен композицияны дөрес куллану мөһим. Бында төстәр дә, яктылык та, хатта һызыктар да зур роль уйнай. Сак кына яңылышлык һүрәттәге композицияның тулыһынса юкка сыгыуына килтерә. 3D форматындагы картина гамәлдә иһә бик сәер тойгылар калдыра. Идәндә икегә бүленгән зур япма, унда басып фото төшкәндән һуң гына экранга сыккан рәсемдең D форматында булуын аңлайһың. Үзеңнең усталыгыңды арттыра килә, менә шул 3D форматындагы һүрәткә килеп киттем инде. Мин үземдә шундай таптым дип әйтсәм дә була. Нимәгә дигәндә, рәссамдар бит инде менә эшләүче рәссамдар күп. Картиналар. 3D форматында эшләгән рәссамдар юк дип әйтерлек. Бигрәк тә шатмын, үземдән Темәс авылында шулай беренче күргәзмә үтүенә. Бөтә дөньяга билдәле Марат Гафаров авыл ерендә яшәп иҗат итә. Ниһаять, Темәс музее коллективы уның авылдаштарын йыйып авторның тәүге шәхси күргәзмәһен оештыра һәм останың иҗады менән таныштыра. Шу эшләре белән аны күтәрергә кирәк. Безнең башкорт кешеләре күтәрергә кирәк. Удалды, укымаган итмәләр шунда нидер ул безне шатландыра, дәртләндерә безне, горурландыра. Кешеләргә бик зур рәхмәт. Чөнки ни дисәң дә без үз кешебезне каплыгына күтәрә алмыйбыз. Ә менә ушулай итеп үз кешебезне күтәрергә кирәк. Уның талантын Темәс кешеләре үз кешен күтәрергә тиештәр дип уйлыйм. Ошондай осталыгы булып та автор заказ буенча эштәр башкарырга ашыкмай. Ул үзен иҗат кешеһе дип исәпләй. Ә ысын иҗат билдәле акча менән дә, матди байлыктар менән дә исәпләнмәй. Гөлнур Ишбулатова, Хайдар Көмешбаев, Булат Юламанов, Яңалыктар, Баймак районы.